Очень активно себя покажут представители других политических партий. Ну, может быть, не всех из тех, которые зарегистрированы в нашей республике, но, во всяком случае, первая десятка, самые активные, которые участвуют у нас практически во всех выборах на территории республики. Ну, конечно, хотелось бы, чтобы это была действительно политическая борьба. Ну, конечно, для нас, для всех, я думаю, для всех татарстанцев, это совершенно особые выборы. У нас 10 лет не было прямых выборов президента. У нас два срока президент назначался, наделялся полномочиями. Значит, к нам в политсовет обратился Координационный совет общественного движения вместе с президентом. Ну, так вот решил политсовет, что вот проведение праймериз президента можно доверить, и необходимо доверить вот общественной этой инициативной группе. Детали какие-то, вот, значит, как будет проходить праймериз, да, в каком формате он будет проходить, об этом, я думаю, это должны, во-первых, собравшись на свое заседание организационная инициативная группа, после, ну, на первое заседание они соберутся. Может быть, уже в партии высказывались какие-то люди, может быть, пока неофициально, кто хочет пойти на эти праймериз, помимо Рустама Нургалиевича. И точно уже известно, что Рустам Нургалиевич тоже будет принимать участие в этих праймериз. Спасибо. Но пока точно ничего сказать невозможно, потому что тем самым, я думаю, мы нарушим, вот, у нас даже пока формат не определен, как это будет проходить. Когда инициативная работа поработает, ну, свои регламенты утвердит, и когда объявит о том, что, значит, вот у нас начинается, вот тогда мы будем говорить уже более конкретно. Пока я ничего сказать не могу. Партия эчендә алдан тавыш бирү дип әйтәбез бу праймеризны без. Ул инде шактый гына камилләште, чөнки без аны менә тулы масштабта өченче тапкыр уздырабыз. Масштаблы, бик тә масштаблы, шуның белән аерылып тора. Менә 900 җирле җирлектә уздырылачак. Ул безнең өчен, әлбәттә, җиңел эш түгел. Һәм шуны да әйтеп китәсем килә, Бердәм Россиядән башка бер генә партиядә, бер генә сәяси партиядә андый алдан тавыш бирүне уздырмый. Президентның электораль базасы партия базасыннан да киңрәк дип саныйбыз без. Шуңа күрә сәяси советка, безнең региональ бүлекнең сәяси советына инициатив иҗтимагый төркем мөрәҗәгать иткәч, без аларны хупладык, аларның бу фикерләрен, бу инициативасын һәм аларның кулына тапшырдык президент сайлаулары буенча праймеризны уздырырга. Һәм, әлбәттә, партия монда артка чигенми, каядыр күләгәгә китми һич тә. Без алар белән бергә булырга тиешбез. Татарча да әйтсәгез, һәм тарихта гомумән бар идеме журналисттан депутат булып киткән кешеләр? Менә, мәсәлән, Сез, мин. Иә, юк, сездән тыш, сездән тыш хәзер яңа заманда. Яңа заманда безнең Дәүләт Советында журналистлар актив катнашты. Бу менә яңа тарихта дибез инде. Иң яңа, иң яңа тарихта журналистлар катнашты. Аларның исемнәрен дә әйтеп китеп була, әлбәттә. Безнең Зиля Рахимяновна Валеева, Роберт Миннуллин әйтеп китә, ул Сабантуй газетасының редакторы булып эшләгән чакта сайланган иде. Безнең журналистлар күп, бүгенге көндә дә күп түгел, алар бар. Но анда узыр өчен журналист булу беренче яктан ул уңай фактор дип әйтер идем, чөнки журналистларны таныйлар бит, аларны беләләр, аларның язмалары аша. Ләкин алар әле иҗтимагый эш белән дә шөгыльләнергә тиеш, әлбәттә. Официально выборы президента будут объявлены вот в те сроки, о которых я уже сказала, не ближе, чем за 90 дней, не дальше, чем за 100 дней. Это приходится на период от 4 до 13 июня. И я думаю, ну, так мы планируем пока, что именно да, в этот срок и будет проведена сессия на заседании Государственного совета, которая объявит президентские выборы.